Сез гомумән башка артистлардан аермалы буларак, хейтерларыгызга җавап та кайтарасыз. Э, теге молчанка, молчанка уйнамыйсыз дип әйтим инде. Кеше үзем шундый. Шундый мин кайвакыт үземнең артык турылыгым өчен э, ни эләккәли дә кайвакыт өлкәннәрдән. Әзрәк сабыр була бел, әзрәк игътибар итми бел, э, итмә дип инде. Алар лаек түгел миңа аларга җавап бирер өчен. Тик Ул минем күңел халәтем. Минем җавап китерәсе килсә, ачуым килсә, тотам да әйтәм мин аны. Эчтә тотарга кирәк түгел бер нәрсә. Шап итеп урыннарына утыртам. Ул кара эшлеләр көнләшә инде. Менә үзләреннән дә килми, яисә үзләренең күңеле киң түгел. Бетте. Алайса безнең бит күрше хакы, тәңре хакы дигән сүзләр җырларда гына җырлана. Ә тормышта юк диярлек бит инде. Ну, Сез аны по чесноку. По чесноку. Шуңа күрә күңелеңә, э, рухыңа хуш килгән кешеңә, әлбәттә, ярдәм итәргә кирәк һәм алар янында күбрәк булырга кирәк. Мин күршем белән аралашудан да рәхәт энергия алам.